Мохтажларга Ашат хәйрия акциясе ул авыр матди хәлдә калган мөселман гаиләләрен азык-төлек җыелмалары белән тәэмин итү булып тора. Моның өчен Бөгелмәнең Үзәк мәчетендә махсус азык-төлек бокслары әзерлиләр. Аларга плов, сарык ите, салат һәм ипи салына. Бу изге эшне без 3нче ай дәвам итеп алып барабыз. Без илгәре дә пешерә идек җомга көннәребездә, ләкин менә бу даими рәвештә, постоянно матур иттереп җомга көнне без пешерәбез. Җомга алданнан үзебезнең мохтаҗ булган кардәшләребезгә бу кайнар ризыкларны ланчбоксларда таратабыз. Үзәк мәчет хезмәткәрләре һәр атна җомга намазы башланганчы шәһәр мәчетләре вәкилләренә пакетлы төшке аш бокслары тапшыра. Волонтерлар исә үз территорияләрендә мохтаҗлар категориясенә кергән мөселманнарны төшке аш белән сылый. Әнгам Дәрҗиманов волонтерларның берсе Березовка авыл җирлегеннән ланч боксларны алырга килгән. Күп балалы хатын-кызларга да таратабыз менә шулай. Авырулар бар, аларга да кертеп чыгам инде. Менә шул эшләр белән шөгыльләнәбез инде. Бик күп кирәкле менә шуны урнаштырган, менә җайлаган кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең фазлы рәхмәтләре яусын һәм моннан болай да һәрвакыт менә шулай тырышып эшли торган булсыннар һәм беркайчан да сирләмисе, авырмыйсы яшәсеннәр. Хәйрия акциясына кушылырга теләүчеләр Бөгелмә шәһәренең Үзәк мәчетенә мөрәҗәгать итә ала. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.